Assalamu alaikum muhtaram milletteşlerimiz. Her vakitte bizning bilen birge buluğunuzga rahmetlerimizi jitkirip, Tatarlar tapşırığın başlayız. Bugünkü çıkarılışta. Şahıslar sahifesinde Tatarstan'ın xalq artisti Rashid Vahapov'ni esga alırız. Rashid Vahapov'ның büyüklüğüne, zulluğuna bağışlanған şaralar Qozonda da, Moskvada da, başka tübeklerde ütkere. Ana heykeller salonu, anana isimler, uram isimleri biriler, festivaller ütkeriler. Çilebi'nin Kuvat şehrinde yaşayışı Tatarlar. Bizning ata-babalarimiz Naşul uramga Tokay ismin koşarga uylaganlar. Naşul uramda ko'p tatarlar yaşay. Redut avulunda istelik taktası açıldı. Dilagim şu alдағы turmuşlarda bunday ayanışlı haller bulmasın. Apas rayonunda seminar uzdı. Tol sığılmalı oğlaş. Dizüse. Şoşun dağını gerçekten rüşvet yapsın. Ул татар халык җырларын һәм татар композиторлары әсәрләрен иң оста башкаручыларның берсе. Сүзебез Рашид Вахапов турында. Быел аның тууына 115 ел. Шул уңайдан татар җәмәгатьчелеге җырчының туган ягы Түбән Новгород өлкәсе Актук авылында булды. Бирдә аның һәйкәленә чәчәкләр куйдылар. Рашид Вахапов милли вокаль концерт сәнгатенә нигез салучыларның берсе дисәк дөрес булыр. Шунысы игътибарга лайык, төбәктәге татар оешмалары 2023 елны Рашид Вахапов ел дип игълан иткән. Бүген шәхесләр сәхифәсендә Татарстанның халык артисты Рашид Вахапов. Рашид Вахапов шын мәгънәсендә легендар җырчы, татар эстрадасына нигез салучыларның берсе. Үз вакытында татар тамашачысын аның көчле тавышы, гаҗәеп тембры, үз-үзен тотышы, сөйкемлелеге әсир иткән. Ул милли музыка мирасының алтын фондына кергән әсәрләрне тыңлаучыга бөтен тирәнлеге белән җиткерә алган. Рашид Вахаповны бүгенге көндә бөтен татар дөньясы белә. Аның нигезе Рашид Вахаповны иң беренче күтәрә башладылар. Аның менә Туган ягында, Туган авылында, Актугында. Рашид Вахапов 1908 елның 7 майында Түбән Новгород губернасы Сергач өязе Актук авылында дөньяга килә. 17 балалы дини гаиләдә 4нче булып туа ул. Хәер, балаларның 7-се генә исән кала. Менә шул урында, шул тирәдә Рашид Вахаповның әтисенең, Вахап мулланың йорты була. Шул урында ул туа. Бу йорт урыны түгел инде мондарак. Мондарак, әйе. Йорт янында мәчет тә торган. Шунда әтисе Вахап мулла була. Тик илдә куркыныч көннәр башлангач, Сталин репрессияләре корбаннары арасында күпләгән дин эшлеклеләре дә була. Ә инде 1937 елда Рашид Вахаповның әтисен халык дошманы дип атып үтергәннәр. Ә мәчетеннән клуб ясаганнар. Язмыш дими ни дисең? Җырчы булып өлгергәч, шул клубта Рашид Вахапов концертлар да биргән. Тик җыр өлкәсенә кергәнче күп кенә авырлыклар күрергә, урау юллар аша үтәргә туры килгән. Революциядан соң, качан духовенствога инде булган гонениялар, аларның тормышлары авыр була. Ул укырга китә татарский педучилище дигәнгә Түбән Новгородта, аны укып бетерә. Килә мәктәпләрдә укытучы булып хезмәт итә. Берничә күреш авылларында ул хезмәт итеп. Аның арты инде китә беренчедән Мәскәүгә, аннан Казанга. Мәскәүдә Рашид Вахаповның апалары да яшәгән. Ул аларга гел килеп йөри. Апасы Разияның улы Рауил Калимуллин җырчының тормышны яратуын, юмор хисле булуын искә ала. Һәр вакыт инде булса көлдерә иде. Шуткалар ярата иде. Бик ярата иде сестраларын, Асияпаны, Халидапаны. Шулар бергә йылып подвалда безгә нәктер киләләр иде. Шунда йырлый иде. Тәрәзәләр зылдырый иде. Ярлаганда. Bütün saçetler yığınaydı tırnarga. Radyodan biz indi Vagapov diyen tavuşunu işek. Bütün enilerimiz, barımızda balalar, cilalar idi şol radyo kırığına. Vagapov kile konser bilen digeç bir gaz pisatadin maşinasını getirip koyup onun bortuna kızıl çapı yaptılar da şunda konser tutundu. Vot güzelinde tıra onun
әле шулай долкан артып кергән чәчләре, анда ул вакытта микрофон да юк. Тавышы шул кадәр көчле була, ул бер кайчанда микрофонга җырламаган. Мәскәү консерваториясенең татар опера студиясында укуын төгәлләгәч, татар мәдәнияты йортында эшләп ала. Ә инде Бөек Ватан сугышы алдыннан аны Казанга, Татар дәүләт филармониясенә чакыралар. Ул һәр вакыт гастрольдә, юлда булган. Бер кызыклы факт: 1940-50 елларда Рәшит Вахапов иң популяр һәм филармония казнасына иң күп акча китергән артист. Элекке Советлар Союзында ул булмаган төбәк юктыр. Димәк, ул чын мәгънәсендә татар җырын танытучы. Рәшит Вахапов ул эстрадага нигез салучы. Действительно кирәк әйтергә легенда. Халыкның берләштерү җырларында, халыкның омтылышын күрсәтә. Без аның белән бик горурлы. Туфан аби мин ул әйткән бит, мине бөтен дөньяда белеп, туган ягымда хөрмәтләсәләр, минем кадерем шул кадәр генә дигән. Менә Рәшит Вахаповны Аллага шөкер, туган ягында да яраталар, беләләр, хөрмәтлиләр. Ул һәр вакытта туган ягына кайтып, концертларны халыкка түләүсез бирә булган. Рәшит Вахапов 2 тапкыр өйләнә, 4 баласы булган. Кызганыч, бик иртә, 54 яшендә вафат. Һәр елны аның туган көнендә Актук авылына татар җәмәгатьчелеге җыела. 1988 елда Рәшит Вахаповның 80 еллыгына биредә Вахапов фестивале уздыра башлыйлар. Инде 35 ел чара яшь талантларны барлый. Бу җыр Рәшит Вахапов репертуарыннан, Җәүдәт Фәйзинең башмагы музыкаль комедиясеннән Галимҗан Ариозасы. Легендар җырчы классик әсәрләрне дә, эстрада җырларын да югары дәрәҗәдә башкарган. Рәшит Вахапов ул безнең өчен иң зур байлыгыбыз. Аның татар, башкорт җырларын җырлау, классик җырларын безнең өчен үрнәк, һәм без яшь артистлар шул үрнәккә ияреп барабыз, тырышабыз. Бүтін СССРны әйләнеп чыккан җырчы Рәшит Вахапов, әгәр үз вакытында илнең шикләре ябык булмаса, дөнья күләм танылу алган булыр иде диләр. 2016 елда Уразавылда, 2022 елда Казанда Татар дәүләт филармониясе янында Рәшит Вахаповка һәйкәл куелды. Җырчының 115 еллыгына багышланган бәйрәмнәр әле дәвам итәчәк. Казан, Мәскәү, Санкт-Петербургта чаралар узарга тиеш. Бакуга, Ташкентка барырга ниятлиләр. Татар халкы талантлы җырчысы, милләтнең сөекле улы Рәшит Вахапов истәлеген сакларга тиеш. Эльвира Хөснетдинова, татарлар, Түбән Новгород өлкәсе, Актук авылы. Пласт Чиләбе өлкәсенең иң яшь һәм аз халыклы шәһәрләренең берсе. 1940 елда шәһәр статусын алган трак пунктта барлыгы 18 меңнән артык кеше яши. Биредәге алтын чыгару шахталарында эшкә 19 гасыр ахырында башка халыклар белән бер рәттән татарлар да килә. Бүген монда аларның нәсел дәвамчылары яши. Алар белән Гөлдар Хафизова танышып кайтты. Комда алтын эзләгән ир-ат сурәтләнгән бу һәйкәл Пласт шәһәренең барлыкка килү тарихын мәңгеләштерә. Старателләргә, Качкар алтын япмасын беренче булып ачучыларга багышланган ул. 19 гасыр уртасында Качкар елгасы буенда беренче алтын приискасы барлыкка килә. Тарих шәһәрнең туган якны өйрәнү музеендагы картинада да тасвирләнә. На этом полотне это открытие нашего золотого прииска купцов Бакатину. В 1842 году Троицкий прошел сильный пожар. Этот купец смекнул, что потребуется для восстановления очень много строительного материала. И он начал на нашей территории добывать известняк для известки, корсыт. А один из его рабочих в корсыте увидал вот эти золотые крупинки. Он ему показал, и он открыл первый золотой прииск. Татарлар бу җирләр турында ничек белделәр? Дистә еллар дәвамында Пласт тарихын өйрәнгән Рауль Хайретдинов булай фаразлый. Рядом город Троицк, а это в нем проходили ежегодно летом третьи по величине ярмарки в России. Первая Нижегородская, вторая Ирбитская, а третья вот Троицкая. А там приезжали татарские купцы, и они видели, что рядом с Троицком оказывается богатое золото, они своим татарам и шепнули. Алтын башта җир өстендә ишкәртелгәнгә, биредә эшләгән татарлар кышын туган якларына, үз гаиләләренә кайтканнар. Соңыннан шахта ысулы белән башкарылып, эшләр ел әйләнәсенә дәвам иткәч, алар бирегә үз гаиләләрен күчерә башлыйлар. И вот так потихоньку группировалась вот
это татарская община. По документам я сужу, что где-то треть населения была вот татарская. Рауил Касым улы Хайридинов Плас шәһәренең хөрмәтле кешесе, алтын табучылар нәселеннән. Биредә шахталарда аның бабасы, әтисе хезмәт куйган. Үзе дә 25 ел шахтада. Аннары инде 300 ел шәһәрнең туган якны өйрәнү музеенда эшли. Плас татарларының тарихы турында мәгълүмат җыя. Мамин Сибиряк написал, как побывал в шахте. И там написал такую строчку. Золотопромышленники на Кавказских приисках очень зовут работать татар исключительно из-за того, что они трезвенники. Уже их этим отличает. Они работали добросовестно, чисто. Намуслылыктан аларның нәсел дәвамчылары калышмый. Кайда гына эшләсәләр дә, ата-бабалары кебек вөҗдан белән эшлиләр. Аддисон Хаматулла Сафин Плас шәһәренең тагын бер уникаль шәхесе. Хезмәт юлын шахтада башлый Аддисон Хаматулла. Анда 7 ел эшләгәннән соң Иркутскида аучы биологка укып кайта. Һәм 40 ел дәвамында бу һөнәргә тугрылыклы була. Аңа 83 яшьтә бирмәссең. Әлегә кадәр әйләнә-тирә мөхитне саклау турында кайгырта. Экология өчен борчыла ул. Сплошная борьба. Көрәшәбез, файдасы-то. Туган җирнең киләчәге турында борчылулы мәкаләләр яза. Ләкин аны беркем дә ишетми һәм ишетергә дә теләми. Полное идет уничтожение. Полное. Местные газеты не принимают. Я прихожу, пишу ей заметку. Природа и мы. И пишу о нашей природе. Не принимает. Потому что я здесь сказал правду. Магнитогорск металлургия институтының төзелеш факультетын тәмамлаганнан соң Хәсән Шәмсетдинов белгечлеге буенча бары тик 1 ел гына эшли. Меня вызвали в горкомпартию и направили в медицину. Яки без подчинялись, айтлар бар. Барам сунда мутазикиге эшләдем. Озак еллар оператив бүлектә эшли. Аннары Плас районы полиция бүлеге начальнигы була. Лаеклы ялда булуына карамастан Хәсән Зияйдин улы хәзердә җаваплы эштә. Халык белән эшләүче хакимият вәкиленнән Пласта татар теленең торышы турында да кызыксындык. Татарлар гомуми халыкның кимендә 5% тәшкил иткән шәһәрдә туган телне саклау бары тик үзебезгә генә бәйле дигән фикердә Хәсән Шәмсетдинов. Семьядан зависит. Или это семья балаларының, или правда сен запрещать. Без бит татар семьяда туганбыз. Они бездәйләр. Бу ватандашларыбызның барысы да Плас шәһәренең татар крае дип аталган өлешендә туып үскәннәр. Безнең ата-бабаларыбыз шул урамга Тукай исемен кушарга уйлаганнар. Шул урамда күп татарлар яши. Бу бина борынгы элек әйтәләр Симоновның остаханасы булган. Шуннан анда мәктәп булды. Татар мәктәбе, анан татар мәктәбе ябылгач, рус мәктәбе булган. Хәзер монда ял итү үзәге. Мәктәптә 40 елга якын эшләгәннән соң Әлфия Муллагалиева биредә дуслык татар түгәрәген алып бара. Үз коллективы белән бергә шәһәрдә яшәүче ватандашларының ялын оештыра. Шулай, Пласта яшәүче милләттәшләребез дә кеше ватанында туган мәдәниятне, ата-бабаларның истәлеген саклауга, шәһәр тарихында татар эзләрен мәңгеләштерүгә үз өлешен кертәләр. Чиләбе өлкәсенең Плас шәһәреннән Гөлдар Хафизова, татарлар. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә Рәдүт авылында истәлек тактасы ачылды. Теләгем шул, алдагы тормышларда мондый аянычлы хәлләр булмасын. Апас районында семинар узды. Тау сығылмалы олағаш, тезусе, шошы тауны, керзендер үшірге кәрсі. Сугыш дәвамында кырлык була. Икмәкне фронтка җибәрү өчен халык басулардан башаклар җыя, аларны суктырып, капчыкларга салып, барысында фронтка җибәрә. Үзләренә бәрәңге кала. Анысы да булмаганнарга үлән. Авылдашларыбызның сугыш елларында ачлык кичергән корбаннарның мәңгелек истәлеге дип язылган истәлек билгесен Саракташ районының Рәдүт авылы зияратында ачтылар. Сугыш чоры балаларына һәйкәл һәм аны урнаштыручылар хакында Оренбургдан Фирузә Әбсәләмова. Әти сугышта үлеп калды, әни сугыш вакытында үлде. Сугык дип. Сез ничә бала калдыгыз? 3. Берсе 15 яшьтә,
Birimiz 13 yaşta, 12 yaşta. Birimiz eriden tuğaçta. 1 yaşta 8 aylık. Kimler qaradı sizni? Özüm qaradım. Benim kolumda buldu bir şey. Sərbi Kamal Tukmanbetovaga 96. Ауыл вакытта аңа 15 көне. Ятим калгач кечкенәләрен балалар йортына урнаштырырга дигән тәкъдимне 2 тапкыр кире кага. Ул аларны бер үзе үстерә. Нәрсәләр ашадыгыз ул вакытта? Уля, төрле нәрсә, эшбек булса, дей булса шуны үзем колхозда шу яшькә кеш эшләдем. Сочида Шарипова, сугыштан соң туа, укытучы, хезмәт ветераны, Радут Никитина китабы автордашы. Сугыш елларында ачлык кичергән кырбаннар хакында якыннарыннан ишетеп белә. Үлүчеләр булган, но инде анда я әниләре авыру. Әтиләре бит инде сугышта, менә минем биятайның 2 улы белән хатыны үлгәннәр сугыш вакытында. Чөнки яз көне кырга чыгып, башак җыйнап, зарарланган башакны ашап, септический ангина белән авырып, алар икесе дә үлгәннәр. Биятай кайткан, балалар да юк, хатыны да юк. Сугышта халак булганнарны искә алабыз. Сугыштан кайтканнарны искә алабыз. Әмма бит сугыш елларында авылда ачтан үлүче кешеләрне хәзер искә дә алучы юк. Менә аларга һәйкәл куйдырасы иде дигән тәкъдим белән чыга авылдашлары Рафик Макаев. Рафик Макаев та Радут Никитина китабы автордашы, отставкадагы подполковник. Хәрби хезмәттән соң туган авылына яшәргә кайта, йорт төзи. Сугыш чорында ачлыктан үлгән авылдашларына истәлек билгесендә ул урнаштыра. Ләкин Рафик Макаевка ачу тантанасында катнашырга насип булмый. 1 айлык кенә ул юл һәлакәтенә очрап вафат була. Шулай сугыш кырларында, авылларда, ачлык вакытларында һәлак булган барча арвахларыбызга багышлап Коръән укыйк. Алар да бүгенге көндә безнең белән бергә куанып ятсыннар. Һәм дә инде шушы памятникны әзерләп куйган безнең авылдашыбыз Сәгыйд улы Рафик абыйга да багышлап Коръән укыйк. Ул да бүгенге көнне күрә алмады. Вали валидая вали муъминина яума якумул хисаб бирахмат ярхамулlah. Амин. Теләгем шул, алдагы тормышларда мондый аянычлы хәлләр булмасын. Сугыш башланганда зур абыйыма 13 кенә яши, кече сеңлеме 1 яшь кенә. Так что 13 яшь и 1 яшь. Мен 4-нче бала булып, тудым, миңа 5 яши сугыш башланганда. Жымыйк дигән нәрсә була бит инде. Шуны ашадык. Шуннан соң инде җәй язылар җитү белән шу күчтек тигә батва теге свекларның үләннәрне урманнан ниләр алып кайтып аш пыша торган инәни. Мәдәният йорты ишек алдында Бөек Ватан сугышы истәлеге. Бу обелиск 1976 елда урнаштырыла. 400-дән артык ир-ат сугышка китә. Яртысы яу кырында ятып кала. Җиңү бәйрәмен тантанасын әзерләүдә мәдәният йорты, балалар бакчасы хезмәткәрләре белән мәктәп укытучылары һәм укучылары катнашты. Соңыннан барлык бәйрәмгә килүчеләрне дә солдат быткасы белән сыйладылар. Һәйкәл ачу ул зур эшнең башы гына. Алда сугыш елларында ачлыктан кырбан булган авылдашлар турында информация җыю һәм исемлеккә теркәү. Оренбур өлкәсенең Радут авылыннан Фируза Абсалямова, татарлар. Россия өлкәләрендә эшләүче татар милли мәдәни мөхтәриятләре үтенече буенча берничә ел элек Татарстан мәгариф һәм фән министрлыгы республика районнарын төбәкләргә куратор итеп билгеләү турында карар чыгарган иде. Узган еллар мондый башлангычның ике як эчендә файдалы һәм кирәкле икәнен раслады. Татарстан Республикасының Апас районы күрше Ульяновск өлкәсе һәм Чувашия Республикасы белән хезмәттәшлек итү турында килешү төзегән иде. Аның кысаларында Апасның Салават күпере балалар бакчасында төбәкләрдән килгән кунаклар катнашында семинар узды.
Анда яңгыраган кайбер фикер тәкъдимнәрне Рәмис Сафин тыңлап кайтты. Татарстан мәгариф һәм фән министрлыгының әлеге башлангычы төбәкләрдә эшләүче мәгариф учрежденияләре өчен бик вакытлы һәм файдалы булды. Төбәкләр арасындагы мондый ике яклы үзара очрашу, аралашулар, һәр төрле уртак чаралар уздыру бүген генә түгел, ел дәвамында алып барыла. Узган ел азагында апасылар үзләре Ульяновск, Чуашстан якларында булып, күп милләтле мәктәптә ана телен өйрәнү мәсьәләләре хакында ачык дәресләр, семинар, практикумнар уздырган иделәр. Бүген күршеләр үзләре Апаста. Апас районы мәктәпләре белән без күптән теләктәшлек бергәләп эшлибез. Хезмәттәшлек итәбез. Алар безгә киләләр, biz аларга семинарларга барабыз. Киләчәктә дә алар теләсә шулай бергәләшеп эшләргә тырышырбыз. Тау сыгылмалы улагаш, тиз үсә, шул өчен тауны кәрзиннәр үсәргә яхшы, рәхәт анардан. Аңлашылдымы? Аңлашылды, баба, аңлашылды. Бүгенге семинарны уздыру өчен Апасның Салават күпере балалар бакчасы сайлану очраклы түгел. Ул милли мәдәни тәрбия бирү буенча районның ресурс үзәге булып тора. Балага 2 теллек нигезендә белем һәм тәрбия бирелә. Барлыгы 6 төркем 145 бала тәрбияләнә. Бүгенге көндә балаларга туган телебезгә, милләткә, гореф-гадәтенә, йолаларына мәхәббәт тәрбияләү иң мөһим бурычларның берсе. Бу бакча сабилар тәрбияләүне аларга җыр бию өйрәтү, коры әкиятләр укуга, сөйләм телен үстерүгә генә кайтарып калдырмый. Бирдә аларны гаилә йолалары, татар халык гореф-гадәтләре белән дә, милли ашлар әзерләү серләре белән дә таныштыралар. Рафина, син нәрсә ясыйсың? Син эш пешмәк ясыйсың, Гадиләсин? Эш пешмәк та әзерләнәләр. Салават күперендә ата-аналар тырышлыгы белән 2009 елда ук татар халык көнкүрешен чагылдырган татар йорты дип аталган музейда ачканнар. Аңа экспонатлар да ел сайын өстәлеп тора. Әлеге предметлар аша балаларда алдагы буынның бай мирасы белән балаларны таныштыру һәм аларны тәрбияле, әхлаклы шәхесләр итеп үстерү. Соңгы вакытта Татарстанда татар гаиләсе кыйммәтләрен саклауга, нәсел тарихын өйрәнүгә һәм шәҗәрәләр төзүгә зур игътибар бирелә. Бакчаның музыка җитәкчесе Алия Нуриеваның 9 буынны берләштергән шәҗәрәсе республика күләм бәйгедә җиңүдә яулаган. Архивларга мөрәҗәгать иттек. Күбесенең каян эшләгәне, кем булып эшләгәне шуннан ачыкланды. Районның мәгариф бүлеге җитәкчесе Гөлүсә Галәмиева белдергәнчә, этномәдәни компонент район авылларындагы 27 балалар бакчасында да уңышлы гына тормышка ашырыла. Һәр милләт баласы да үз телендә аралашу, сөйләшү өчен бүтән шартлар тудырылган. Безнең Табар ширкене балалар бакчасында чуаш балалары җыри. Аларның укыту, тәрбия процессы 2 телдә алып барыла. Рус телендә һәм әлбәттә чуаш телендә. Яшерен батырын түгел, бүген саф татар авылларында да балалар мәктәптә генә түгел, урамда да рус телендә аралаша. Кем әйтмешли, тере урысны да күрмәгән балалар өйдә дә шул телдә сөйләшә бит. Бөтен җирдәге проблема. Балалар хәзер авылда да урысча сөйләшеп йөриләр. Мин аларга тоже замечаниялар ясыйм, күргән саен, әбиләрегезне, бабайларыгызны яратмыйсызмы әле, үзегезнең саф татар телендә сөйләшмисез дип. Аннан ялалар и татарча сөйләшеп китәләр. Күрше төбәкләрдән килгән бакча мөдирләренә һәм тәрбиячеләргә апасылар берсеннән-берсе кызыклы һәм мавыктыргыч остаханәләр күрсәтте. Бүгенге заман шартларында милли тәрбия бирү серләре белән уртаклаштылар. Чөнки без кайда гына яшәсәк тә, нинди генә диалектта сөйләшсәк тә, милли тәрбия суллары бөрүк саклана бит. Татарстанның Апас районыннан Рамис Сафин, татарлар. Бүгенге менә шулар мөхтәрәм милләттәшләребез. Авырлыкларга бирешмичә изге гамәлләр кылып, татар булуыбыз белән горурланып яшик. Дөньяларыбыз имин булсын. Сау булыгыз.